Моннан 10 ел элек өлкә мәдәният үзәгендә ачылган бу музей һәр даим бүләк алу көне уздыра. Шуңа күрә дә монда кызыклы һәм тарихи экспонатлар ел сайын арта бара. Кемдер бабасының фронттан язган хатларын, икенчеләре исә сугыш чоры газетларын, китаплар, орден медальләрен китерә. Ә бүген музейга бүләк итеп төбәкнең танылган гармончысы, өлкәдә генә түгел, ил күләм байтак конкурс фестивальләрдә катнашып, лауреат исенә лаек булган Иршат абый Абазовның Тальян гармоны тапшырыла. Әтәдән калган тагын гармоннары бар. Бүтән зыелган гармоннарның аның күбеде мен әтәнең истәлеккә тотсыннар дип, аның племянникларга, племянницаларга гармоннарын өләштем. Истәлек дип ясап. Но бер гармонны, самый әтәнең яраткан гармонны, бик каты бәйле гармонны, осын калдырдым. Иршат абый белән без гомер буе бергә аралашып эшләдек. Әйткәч килеп җитәдер ие, гармонын күтәреп, чын күңелен, йөрәген биреп, шушы татар моңнарын безнең киләчәк буынга биреп калдырды дип. Татарстанның Шүпәрәле районы Иске Ишле авылында туган, гомер буе Ульяновскида яшәгән һәм эшләгән. Бүген инде мәрхүм булган Иршат абый чыннан да уникаль шәхс иде. Аның өендә нинди генә уен кораллары юк. Ул гармунда да башкалар төсле уң кул белән түгел, сул кул белән уйный иде. Кулына бияләү киеп уйнавы белән ул күпләрне сокландыра иде. Ул ашарга утырыр алдыннан да бер күй уйнамыйса, ашарга утырмый иде. Аның 8 гармоны иде. Күптән түгел генә Ульяновскида мини-футбол буенча милләтара турнир узды. Губернатор Алексей Русский катнашындагы әлеге спорт бәйгесендә быел 30 команда катнашты. Здесь присутствуют представители очень многих национальностей, со многих государств. Я очень рад, что этот турнир проводится именно здесь, у нас в центре России, Ульяновской области. 15-нче тапкыр узучы быелгы бәйгедә өлкә татар милли автономиясе командасы беренче урын алды. Шунсында әйтү урынлы булыр. Бу аларның беренче генә җиңүе түгел. 15-нче тапкыр узучы әлеге турнирның 5 кубогы татар автономиясенеке. Мы команду ребят с Мечети приглашаем, которые уже не первый год играют. У нас они и в 2017 году у нас за татарскую автономию первый приз, первый кубок взяли. Вот. Ребята активные, во всех видах спорта участвуют. Шулай гадәткә кергән. Футбол кырында җиңү яулаган егетләр күп тир түгеп алган кубокны ел сайын мәдәният үзәге музеена тапшыралар. Быел да алар традициягә тугрылыклы булып, өлкәнең татар милли автономиясе активистлары каршында кубокны музейга саклауга бирделәр. Автономиядә егетләр алдында бурычлы булып калмады. Һәр футболчыга рәхмәт хатлары белән изге Коръән китапларын бүләк итте. Ульяновскидан Рамис Сафин, Ахмет Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.